Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар тапшыруы студияда Ләйсән Ханова бүгінгі төп темалар хакында кыскача. Петарда аркасында хастаханәгә 20 яшьлек шәһәрдәшебез фейерверк җибәргәндә җәрәхәтләнеп, табибларга мөрәҗәгать итте. Балалар иминлеген яктырткыч элементлар саклый. Каникул чорында инспекторлар тагын бер кат юл кагыйдәләрен искәртте. Авыл хуҗалыгы техникасын шәһәрдә төзекләндерәләр. Чаллыда йөк машиналары кузовларын ремонтлау цехы ачылды. Үзәк чыршы янына детекторлар куела. Яңа ел бәйрәменә килүчеләрне мәйданга тикшереп кертәчәкләр. Ничек башлана шулай үтәчәк? Яңа елны каршылау серләрен хәбәрчебез тыңлады. Республикада петардалар белән саксыз эш итү аркасында 3 кеше зыян күрде. Аларның берсе шәһәрдәшебез. 26 декабрьдә ашыгыч ярдәм хастаханәсенә 20 яшьлек ир-ат мөрәҗәгать итә. Петарда шартлаткан вакытта аның уң кулындагы 2 бармагы җәрәхәтләнә. Исегезгә төшерәм, республикада янгынга каршы режим гамәлдә. Чаллыда бар тик 3 урында гына фейерверк кабызырга мөмкин. Алар шәһәр пляжы, төзүче стадионы һәм җиңү паркы территориясендә урнашкан. Пиротехниканы торак төзелеш объектларыннан 50 метр читтә кулланырга мөмкин. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре алар сатыла торган 12 сауда үзәген контрольдә тота. Бәйрәмнәр җитүгә балыкчылар яраткан шөгыльләре белән мавыга башлый. Чаллы янындагы күп кенә елгаларда әле боз ныклап куатмады. Яр буенда аның калынлыгы нибары 10-15 см булса, балыкчылар утыра торган үзәнрәк урында исә 5-8 см гына. Соңгы күңелсез хәл Мәлкән поселогында булды. Боз астыннан 3 балыкчыны коткарып калдылар. Аларны яр буеннан узып баручы кеше суднолар буенча дәүләт инспекциясе хезмәткәре күреп ала. Коткаручылар калынлыгы 7 см-дан кимрәк булса, бозга чыгарга ярамый дип кисәтә. Әлеге кагыйдәне бозучыларга штраф та яный. Аның суммасы 1 меңнән алып 70 мең сумга кадәр. Хөрмәтле шәһәрдәшләребез, без сезне киләсе яңа еллар бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Бүгенге көннәрдә безнең боз казынлыгы 10-15 см. Минзәлә якларында ул вообще юк дияргә була. Сәламәтлек телибез. Үз-үзегезне саклагыз. Укучылар инде кышкы каникулларда. Инспекторлар балаларга һәм әти-әниләргә яллар вакытында аеруча игътибарлы булырга киңәш итә. Әлеге чорда юлларда һәлакәтләр саны да арта. Аларны кисәтү максатыннан инспекторлар юлларда контрольны көчәйтәчәк. Даими рейдлар уздырылачак. Инспекторлар тагын бер кат юлны зебра ашагына чыгарга кирәклеген искәртә. Чанада балаларын утыртып алып баручыларга юл аша чыкканда баланың кулыннан тотарга киңәш итәләр. Роль артындагыларга төп проспектларда да комплекслар ишендә дә тизлек режимын үтәү мөһим. Каникул алдыннан укучыларга яктырткыч элементлар да тараттылар. Настоятельно просила бы родителей закрепить эти элементы. Әти-әниләргә әлеге яктырткыч кайтаручы элементларны балаларның киеменә беркетүләрен үтенеп сорыйм. Машина йөртүчеләр караңгы төшкәч тә аларны ерактан күрәчәк. Балалар чыршы янына гадәттә көннең икенче яртысында йөри башлый. Шәһәрдә авыл хуҗалыгы техникасын төзекләндерү цехы ачылды. Агротехпарк белгечләре ел саен язгы чәчү алдыннан комбайн, трактор, йөк машиналарына капиталь ремонт үткәрә. Бирдә хәзер йөк машиналары кабиналарында төзәтәчәкләр. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Кызыл тасманы агротехпарк директоры белән бергә журналистлар да кисте. Яңа цехта осталар йөк машиналары кабиналары һәм рамнарының төрле дәрәҗәдәге деформацияларын төзәтә алачак. Кабиналарны тулысы белән торгызу мөмкинлеге дә бар. Киләчәктә цехны зурайтырга телиләр. М7 тут рядом, так скажем, федеральная трасса. Якында гына М7 федераль трассасы тирә-юньдәге мәйданда безнеке. Әгәр акционер әзер була икән, без йөк машиналары өчен эре сервис үзәге ачырга телибез. Предприятиедә авыл хуҗалыгы техникасын тулысы белән төзекләндерә алалар. Биредә 14 участок эшли. Двигательләр, агрегатлар, ягулык системаларын төзекләндерәләр. Мондый хезмәт күрсәтү республикада юк иде ди җитәкчеләр. Мы ремонтируем отечественные двигатели. Без үзебездә җитештерелгән һәм чит ил двигательләрен төзекләндерәбез. Ай саен якынча 40 двигатель, 70 агрегат ремонтлыйбыз. Төзекләндергәннән соң хуҗасына тапшырыр алдыннан тикшереп эшләтеп карыйбыз. Соңгы елларда авыл хуҗалыгы белгечләре җир эшләрен башкару авыр ди, туфрак авыру, минераль ашламаларсыз. Агросила җитәкчелеге хәзер бу проблеманы чишү өстендә дә эшли. В настоящее время мы занялись органическим. Әлегә без органик һәм минераль ашламалар җитештерү белән шөгыльләнәбез. Агросила җирләре 256 мең гектарны били. Без аларны эшкәртәбез, шуңа да җирнең сыйфаты яхшы. Хәзер агротехпарк территориясендә 500 берәмлектән артык авыл хуҗалыгы техникасы, аларны төзекләндерү ел әйләнәсендә алып барыла. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, яңалыклар.
Жетіштіру темасына тағын бір яңалық. Шолыда суытқышлар ясау бойынша да яңа производство ашыла. Қытай компаниясы пресс-рам заводы корпусында өзінің шираттағы заводын ішлетіп жіберәшек. 30 000 квадрат метр мейдандағы бинаны түсу түгелләну алдында. Тезен жиһазларда орнаштырашаклар. Завод 300 кішіні іш орыны білән тәмин итәшек. Үйшманың 17 қызметкәрі Қытайдан оқулардан қайтты. 目前我们已经招聘了30多名的 Бүгінгі күндә 30 хезмәткәр тупланды, февральгә кадәр тагын 250 кешене эшкә алачакбыз. Завод 2016 елның апрелендә ачылыр дип көтелә. Үзәк чыршы янына детекторлар куела. Яңа ел бәйрәменә килүчеләрне мәйданга тикшереп кертәчәкләр. Ничек башлана шулай үтәчәк? Яңа елны каршылау серләрен хәбәрчебез тыңлады. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31. Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности. Доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Какой выбрать ресторан? Где заказать дешевое такси? Звони на 09 с домашнего телефона или с мобильного набирай 0752. А теперь еще и электронная карта Республики Татарстан по товарам и услугам на сайте es09.ru. Не знаете, что подарить? Прекрасный подарок – текстиль для дома от магазина «Альбейти». Роскошное постельное белье, изысканные скатерти, нежные полотенца. «Альбейти» – прекрасное рядом. Узып баручы 2015 елга йомгак ясар вакыт җитте. В преддверии Нового года команда корреспондентов телеканала Челны ТВ просмотрела и вспомнила самые заметные и значимые события уходящего 2015 года. Атна уртасы чәршәмбе көн 18 сәгать 30 минутта яңалыклар тапшыруында очрашырбыз. Не пропустите 30 декабря в 18:30 на Челны ТВ итоговый выпуск новостей. Туры эфирда яңалыклар тапшыруы без дәвам итәбез. Чыршы бәйрәменә шампан шарабы белән кертмәячәкләр. 13 январьга кадәр исерткечкә каршы закон гамәлдә булачак. Кеше күп йөри торган урыннарда полиция хезмәткәрләре һәм җәмәгать оешмалары шәһәрдәшләрнең куркынычсызлыгын саклаячак. Бу хакта бүген Ичке эшләр идарәсендә узган матбугат конференциясендә сөйләделәр. Үзәк чыршы тимер рәшәткәләр белән уратып алынган. Керү урыннары дистәдән артык. Сакчылар детекторлар ярдәмендә тикшереп кертәчәк. Досмотровые мероприятия тоже будут проведены. Кешеләрне тикшереп кертәчәкбез, ни генә дисәң дә, бу безнең куркынычсызлык өчен кирәк. Барысы да үзебезнең кулда, шуңа күрә шәһәрдәшләр безне аңласын инде. 25 декабрьдә үзәк чыршы ачылганда проблемалар булмады. 25 при открытии 31 декабрьдә исә бәйрәм чаралары 4 урында узачак. Шәһәрдәшләрне Төзүчеләр мәйданында, Сидоровка паркында, Зяб бистәсендә һәм Азатлык мәйданында көтәләр. Бәйрәм чаралары кичке 7дә башлана. Кичкуында Азатлык мәйданында бәйрәм салюты. Яңа ел һәм Раштуа бәйрәмнәре исә 7 һәм 13 январь көннәрендә дә Азатлык мәйданында узачак. Шәһәрдәшләр өчен танылган җырчылар, биючеләр, ансамбльләр чыгыш ясауы көтелә. Бәйгеләр оештырылачак. 13 январьда Азатлыкта иске яңа ел белән шәһәрдәшләрне күңел радиосы алып баручылары котлаячак. Яңа ел бәйрәмнәрендә исә шәһәрдәшләр табиб ярдәменнән мәхрүм калмаячак. Сәламәтлек саклау идарәсе башлыгы Олег Сабаев шулай дип белдерде. Шифаханәләрнең эш графигын сез экраннарда күрәсез. 1 январьдан 9-на кадәр барлык шифаханәләрдә дә участок табиблары, педиатрлар кизү торачак. Бу көннәрдә өйгә табибны иртәнге 9-дан көндезге 1-гә кадәр чакыртырга була. Процедура һәм яра бәйләү кабинетлары көндезге 2-гә кадәр эшли. Күз табиблары ярдәме иртәнге 9-дан көндезге 2-гә кадәр график нигезендә оештырыла. Ә инде көндезге 2-дән иртәнге 9-га кадәр ашыгыч ярдәм өчен Кама балалар медицина үзәгенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Шулай ук өлкәннәргә дә ярдәм күрсәтелә. 1 январьдан 10-сына кадәр 5-нче хастаханәдә тәүлек буе күз һәм лор табиблар кизү торачак. Теш проблемасы белән 2-нче шәһәр шифаханәсенә мөрәҗәгать итәргә була. Быел башка еллардагыдан аермалы буларак балаларга да бәйрәм көннәрендә тәүлек әйләнәсе ярдәм күрсәтеләчәк.
Зубной болью у нас могут обратиться. Балаларның теше авыртса, шәһәрдәшләр ЗСКда урнашкан беренче балалар теш шифаханәсенә мөрәҗәгать итә ала. Бу хезмәт 1 январдан эшләячәк. Хәзер ул даими тәүлек буе эшли. 10 январда шифаханәләр эшләмәячәк. Бу көнне шәһәрдәшләргә хастаханәләр медицина ярдәме күрсәтә. Шифаханә һәм хастаханәләрнең эш графигы белән сез безнең сайтыбызда һәм ВКонтакт челтәрендәге рәсми төркемебездә дә таныша аласыз. 31 декабрь һәм 6 гыйнвар көнне барлык почта бүлекчәләрендә дә кыска эш көне. Белгечләр эшләрен 1 сәгатькә иртәрәк тәмамлый. 1, 2 һәм 7 гыйнвар республикада ял көннәре дип игълан ителгән. Шуңа күрә бу көннәрдә хатлар, газета, журналлар һәм башка посылкалар таратылмый һәм кабул ителми. Калган көннәрдә, ягъни 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11 гыйнварда барлык бүлекләр дә гадәти режимда эшләячәк. Пенсия һәм пособиеләрне пенсия фонды белән килешү нигезендә өйләргә китерәчәкләр. Мобиль кушымталардан файдаланучылар Россия почтасы сайтында бүлекләрнең эш режимы хакында тулырак белә ала. Ел студенты 2015 бәйгесенең финалистлары билгеле булды. Барлыгы 7 кеше. Конкурска катнашу өчен заявкалар октябрьдә ук кабул ителә башлады. Моның өчен төп шарт сессияны уңышлы тапшыру һәм актив студентлар тормышы белән яшәү. Шәһәребездә эшләп килүче югары уку йортларыннан барлыгы 50гә якын гариза кабул ителде. Җиңүчеләрне бөтен Россия студентлар көнен билгеләп үткәндә бүләкләячәкләр. Ул киләсе елның 21 январына билгеләнгән. Некоторые студенты уже прошли на республиканский конкурс «Студент года». Кайбер студентлар республика бәйгесендә катнашу хукукын да яулады. Алар шәһәр данын яклап чыгыш ясаячак. Гран-прига да дәгъва итәбез. Яңа ел якынлашкан саен бүләкләр дә арта бара. Бүген Ишетү үзәге балалары шәһәр мэры исеменнән бүләкләр алды. Бирдәге балалар бакчасы һәм мәктәпкә 3 яшьтән алып 17 яшькәчә 100дән артык бала йөри. Аларның һәрберсенә яңа елда изге теләкләр һәм татлы күчтәнәчләр тапшырдылар. Балалар да җавапсыз калмады. Алар кунакларга иҗади номерларын тәкъдим итте. Тихо, тихо, сказку допевая, проплывает сурберка зима, теплым одеялом укрывая землю и деревья и дома. Яңа елга санаулы көннәр калып бара. Хәзер рәхәт мәшәкатьләр чоры. Шаулар якыннарына бүләкләр хәстәрли, эш урыннарында яңа ел чаралары үтә. Яңа 2016 кызыл утлы маймыл елыннан нәрсә көтәргә? Аны ничек каршы алырга? Бу турыда алдагы сюжетыбызда. Киләсе 2016 ел Кәбисә елы, көнчыгыш календары буенча бу ел утлы кызыл маймыл елы. Безнең төшерү төркеме шундый яңа ел хайванының берсе белән очрашып, аның гадәтләрен белеп кайтты. Ну, то, что они активно себя ведут, это да. Алар бик актив, бер нәрсәне дә күз уңнан җибәрмиләр, кызыксынучан, бик игътибарлы, бер-берсен кайгырталар. Өлкәннәргә яхшы мөнәсәбәттә булгач кешеләр кебек була инде. Киемеңә карап каршы алалар дип әйтәләр халыкта. Серле яңа ел төне өчен шелтәрле, сәйләнле бәрхет, күн һәм винил тукымадан тегелгән күлмәкләр яхшы булачак дип сөйләде шалый мишмейкеры Ирина. Декор сыйфатында металл детальләр, җиңнәр һәм өстәмә мех кесәләр модада. Сейчас для Нового года также подойдет. Хәзер яңа ел өчен асимметрик тегелеш хас. Күлмәкнең итәге асимметрик стильдә булса яхшы. Бизәнү әйберләреннән уенчакны хәтерләткән аксессуар. 2016 ел зур мөмкинлекләр, энергия һәм үзгәрешләр елы дип аңлатты безгә психолог. Бер урында гына торырга ярамый, гел хәрәкәттә булырга, үсәргә һәм нидер үзгәртүдән курыкмаска кирәк. И чем грандиозней будут ваши планы, Планнарыгыз зуррак булган саен сезгә кызыл маймыл шулкадәр энергия бирәчәк. Үз эшеңне ачу, башка континентка күчеп китү һәм чит телләр өйрәнү өчен бу ел иң кулайы, ләкин бер урында таптанмагыз. Бәйрәм өстәлендә һич шиксез чикләвек, кызыл алмалар, бананнар, мандариннар булырга тиеш. Өстәлнең кыйммәтле ризыклар белән тулып торуы мәҗбүри түгел. Ризыкны үзегезгә җитәрлек итеп кенә әзерләгез. Барысын да матур итеп бизәп куйсагыз, маймыл канәгать калыр. 2015 ел үз вакыйгалары, борчу мәшәкатьләре белән узып бара. Зәңгәр кәҗә елы без сораштыру үткәргән шәһәрдәшләргә бары тик уңай кичерешләр белән истә калган. Миңа бу ел 80 яшь тулды. Ынығым Ленинградта 10 ел яши хәзер бу ел кияүгә чыкты. Менә шул исән-сау яшибез, Аллаһка шөкер әкрен генә бакчаларга йөрибез. Малаем мине бу ел бәхетле итте, өйләнде.
Бәбиләр көтәрбез, наверное. Шуңа куанабыз инде. Безнең кызыбыз көндә безне шатландыра. Көндә өйгә рәхәтләнеп кайтабыз эштән. Вот, кызыбыз өчен эшлибез, рәхәтләнеп, шатланып, нәрсәгә тотынсак та бөтен эшләр бара. Утлы маймыл елы барча кешегә дә көтмәгәндә генә килә торган сюрпризлар, яңа ачышлар вәгъдә итә. Шулай ук киләсе елны ниндидер сихрилек, могҗизалар елы дип әйтергә була. Үз алдыгызга планнар, максатлар куегыз. Һич шиксез, барысы да килеп чыгачак. Илсия Валиуллина, Рима Алексеева, яңалыклар. Бүгенге менә шулар, иртәгә без ел дәвамында булган иң мөһим һәм кызыклы вакыйгаларны тагын бер кат искә төшерәчәкбез. Ел йомакларын иртәгә 18 сәгать 30 минутта новости яңалыклар тапшыруында карарга онытмагыз. Бүгенге мин сезнең белән саубулашам. Студияда Ләйсән Ханова эшләде. Иртәгә очрашканга кадәр исән-сау булыгыз.